Hayırlı gün, hürmetli millettaşlar. Biz bugünkü günde Qorgan өлкәсе Шадрин районы Йылдыз авылында үзебезнең делегациябыз белән килеп җиттек. Без монда алып килдек гуманитар ярдәм. Ул ярдәм безнең ни өчен җыелды? Чөнки безнең 7-8 май көннәрендә битендә шушы зур гына авылыбызда, тарихи авылыбызда, ул безнең 1526 еллардан үзенең тарихын башлый һәм инде күп кенә татар халкының, татар авылларының шушы Qorgan өлкәсендә барлыкка килүенә нигез салучы авыл инде ул безнең шушы авылыбызда зур бәла, пожар, янгын чыкты. Безнең әйтеп китәргә кирәк, монда 100% дип алсак, 100%тан безнең 80% каралты кора янган. Анда инде туру урыннары да, мал-мөлкәт, бөтен нәрсә дә керә. Без инде социаль шелтәрләрдән күргәнебез бар. Монда bir урам янган, 2 урам дип кенә әйтәләр, ләкин инде монда хәлләр чыннан да мөшкил. Әйтеп киткәнемчә, күпчелек инде биналар, күпчелек безнең мөлкәт янган һәм кеше бүгенге көндә бер нәрсәсез инде урамда калган. Монда әйтеп китәргә кирәк, инде безнең шушы янгын турында хәбәрне җиткергәннән соң автономияларыбыз, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, безнең милли шура рәисе Василий Гаязович Шахразиев карары белән кушылды оперштаб төзергә һәм инде нинди матди ярдәм, нинди гуманитар ярдәм бирә алабыз, нәрсә белән ярдәм итә алабыз, шуларны оештырырга. Данис Фанис Шакиров әлеге Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, әлеге оперштабның безнең җитәкчесе итеп билгеләнде һәм инде хәзерге вакытта нинди дә булса, сораулар булса, сез әлеге оперштабка мөрәҗәгать итә аласыз һәм анда сезгә кызыксындырган сорауларга җавап бирәчәкләр. Берәр ярдәм итү нияте булса, ул бик яхшы булыр иде ансы. Гуманитар ярдәм турында әйтеп китсәк, ул безнең 10 майда кузгалды Казаннан. Бу урында безнең милләттәшләр безгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки нинди генә ярдәм күрмәдек. Әби апалар җылап, кешенең кайгысын аңлап, уртаклашып, нәрсә белән генә ярдәм итмәделәр. Ул инде безнең ашау ичү, көндәлек кирәк-яраклар, гигиена өчен кирәк-яраклар инде кеше чыннан да бер нәрсәсез калган. Алар бүгенге көндә мәшли кеше игә нәрсә кирәк, ул игә шул кирәк. Аларга да бик зур ярдәм кирәк иде. Һәм инде безнең халкыбыз әлеге бәләгә инде дучар булган кешене, үзебезнең милләттәшләребезне ярдәм белән тәэмин итәргә кереште. Һәм инде безнең оештырылган счетка әйтеп китәргә кирәк, 2-3 көн эчендә 2 миллионнан артык акча җыелды. Бу акчалар безнең шушы ярдәмгә китәчәк. Без инде менә шушы фурага, шушы гуманитар ярдәмгә инде анда каралты коралларны чистарту, яңыннан соң әзрәк рәткә китерү, аннары инде тора-бара төзелеш эшләре башлар өчен кирәкле инструментлар алып килдек. Һәм нәрсәне әйтеп китәсем килә, әлеге кыенлыкны, әлеге инде бәла турында губернатор үзе килеп, үзе аңа бәя биреп, һәм инде безнең милләттәшләребезнең шундый бердәмлелегенә бәя биреп, гуманитар ярдәм өчен бик зур рәхмәт белдерде. Һәм инде киләчәктә дә шушы авылны торгызу өчен безнең махсус счетлар булдырылды. Әлеге счетларга сез үзегезнең матди ярдәмегезне җибәрә аласыз. Чыннан да без бу авылны саклап калырга тиеш. Әле кешеләр шок хәлендә. Алар бөтенесе дә әле ничек әйтергә, алар безнең шок хәлендә һәм инде шушы ярдәмне күргәч, алардан ниндидер өмет чаткылары барлыкка килде. Һәм инде чыннан да без аларга булышырга тиеш. Кемнәр инде ярдәм итте, аларга бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Кемнәрнең теләге бар, әлеге счетка җибәрә алганча тамчыдан күл җыела инде. Безнең халык бердәм, матур яши. Хәзерге вакытта бөтен нәрсә дә бар. Менә шундый бәләгә дучар булган милләттәшләребезгә без булышырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәм бу вакыйганың зурлыгын дәлилләү өчен безнең әле тагын бер мисал, губернатор үзе дә әйтте. Безнең генә ярдәм җитмәячәк, Qorganнан гына җитмәячәк, бөтен дөнья татарлары да булышса иде дигән фикер әйтелде. Шуңа күрә, хөрмәтле милләттәшләр, бар да безнең кулда бергә ярдәм итсәк иде.